Жәмәғат, менә мен элек газетта базар хакында язадыр ем. Хәзер менә шу біраз қызықсындым, килдем дә. Теге якта әле нәрсә шия чыккан ие. Ул ни хәтле ярты литр микән? Ярты литр мәле шул пластик стаканнар. Сораган ем 150, ярым әйтәм, беренче бит алыйм инде. Шунысы инде хәзер инде килгән ем, кара карылган сатып утыра, 150 ди. Кара карылганны 150 дип тора. Мен алдым да менә ачтым сумканы. Булай. Чыгардым бер шиша. Менә күрдегезме? 1,5 литр. 100 сум тора. Әйттем инде аларга. Беләсезме, күпме менә шушы фермер күпме күш куя. Печән чаба. Теге горючка китә. Банкларга акчасын түли. Менә күрдегезме, сөт. Ул сөте 100 сум тора. 1,5 литры. Сезнеке ул әле кемдер әйтер, ул да үстерә, этләнеп дип мәсәлән. Җәмәгать бездә шәһәрдә чыгып китсәң, менә шушы тарафка, анда урысча әйтмешчә брошенка дигән бар. Вакытында теге садовый җәмгыять, бакча җәмгыяте садовый җитәкчесе мәсәлән, тегендә монда акча җыеп алдап качканнар. Проводалар кисеп сатканнар, тагы нәрсә, шул теге садовый общество дип әйтәм, татарча тагы тәрҗемә итеп бетергә вакыт юк. Шунда имеш ул ни ташлап китәләр аны. Ул ничә ел дәверендә кеше казыгач, утырткач, су сипкәч, ул кайсылары үсә дә үсә. Бездә чөнки Татарстанда яңгырлы җир монда. Төбәк, шуңа күрә алар үзен-үзе үсә дә тора. Шунда барып шәһәрнең бу ягында да мәсәлән, бу тарафта да бар алма агачлары. Минем бер дустым апарган янда менә дигән алма, шия да бар, мәсәлән, тагы нәрсәләр бар. Шул карлыган да, анда дистәләр бакчалар ташланган. Кемдер ана шуннан җыеп алып килә дә сатып утыра, үзнеке кебек имеш. Бар инде анда менә монда теплоцентраль дигән нәрсә, ТЭЦ дигән ТЭЦ. Анда мәсәлән шуның янында ярамый диләрме, хакмы, юкмы? Ярамый диләр анда үстерергә. Шуннан КАМАЗ завод янында үстерәләр, кайсылары элек биргәннәр аларга участок шунда үстерәләр. Аны берәү дә тикшерми аларны. Берсе дә тикшерми, зыяны бармы, юкмы? Анда менә төтен, мәсәлән, заводтан төтен килеп төшеп тора ул. Бер кайчан итмиләр. Инде мин менә шушы былтырмы, 3нче елмы тик кызыксына башладым. Огороды кайда урнашкан дип сорый башладым. Күбесе халык аңламый да аны. Шунда сорамыйлар да хатта. Менә булар бәясен котыртып үстерә. Мин аларга әйтәм, менә синең бер стакан карлыган ул арзан торадыр. 150 сум тора. Таҗикларның кафесына барам, мәсәлән, 2 зур сыер итен кисәген салалар анда. Шунда шурпасы бар. Шул 150 сумны түлисең. Теге Үзбекстаннан җимеш киләдер кыш көнне. Ул бер яктан кирәк инде. Мәсәлән, сәламәтлек өчен йөрәккә бик файдалы җимеш, мәсәлән, йөзем, ягъни өрек, алар йөрәккә файдалы инде. Без әти-әни мәрхүмалар кыш көнне сыер суйгач инде сугымнан бузга катырып инде тузлап шуны посылка салып Үзбекстан ягына җибәрәләр. Безгә кодагый әле теге хат килгән. Шул кипкән җимеш килгән, посылка әти мәрхүм әйтә, кодагый ди, ит сорый ди. Урысча әйтмеш, намек инде шул теге. Җибәргән ул кыш көнне, көз көнне түгел, кыш көнне җибәргән. Шул гел шулай әйтәләр. Шуны ашап утырганда әти-әни мәрхүм әйтәдер. Алтын, көмеш, таш икән,
нәрсәдер җимеш аш икән ди. Ну, инде беләсезме, шулай гел сөйлиләр ие. Инде әйтәләр ие, шул җимешне макта да, ипиңне дә, итеңне аша да утыр дип әйтәләр ие. Әле бер вакытта мин радио тыңладыммы, нәрсәме, бераз белемле кеше сөйләде. Ул ди, менә яз көнне сез ди, мәсәлән, яшелчә ашыйсыз ди. Мен хатта кибетнең мөдире әйткән ие, татар ханымы, намазлар укый инде, Рашида ханым, ул әйткән ие. 8 март айыннан ди, мәсәлән, аларның ди бөтен витаминнары бетә ди ул ди. Яшелчәнең ди, бер нәрсәсе калмаганда ди, сез анда алданмагыз ди. Менә шуны әйтәсе килә. Шуңа күрә мин радиодан да ишеткәнем. Ул ди, яз көнне сез яшелчә нәрсә ашап, витамин дип уйламагыз ди, менә сөт эчегез, чөнки ди кемгә килешми инде сөте, шунда да әйтә. Анда ди ул ди сыер ди баласына, мин уйладым, юнсез нәрсәне бирми инде ул. Ул витаминлар шул сөттә була ди. Шул сөттә була витамины. Хакмы сүз, юкмы сүз белмим инде. Кем үзе һәр кайсының хокукы бар инде. Үзенчә уйларга, үзенең фикерендә торырга. Урысча әйтмешли, я не навязываю вам своего мнения. Урысча әйтәләр бит, широкая душа дип. Мин инде килдем дә мазакладым. Алар мине белә, журналистиканы беләләр. Алар минем белән бик теге урысча әйтмешли шутить. Беләләр, что шутить не люблю дип нәрсәме. Инде алар элек бәйләнәдер. Ник шулай сорыйсың, нәрсә дип. Хәзер инде аңлый башладылар. Шуны әйтәсе килә. Килдем дә әйтәм, мазаклыйм аларны. Сез әйтәм, киң күңелле кешеләр. Сез мәсәлән 100 сум аз булсын инде, әйе. Яшелчә түгел инде, ни шия мәсәлән, карлыган сатамы. Ул карлыган бик кыйбат та булмыйдыр. Бу ел салкын булды, шуңа күрә имеш. 100 сум аз булсын, әйе. Менә күршеләр китеп бара, соңыннан дәвам итермен. Күршеләр үтеп китте әле. Ни 100 сум мәсәлән, әйе, тора, 100 сум тора. Алар, мен әйтәм, сез 130-да итмейсез, мәсәлән, 120 итмейсез, 140 итмейсез. Шул ук 150-га күтәрәләр. Теге шаговый нәрсә, пошаговый дип бар бит. Әйтәм, сезнең адымыгыз 50 сум икән. Теге аукционда бит кайсы бай кеше күтәрә шул шикелле. Бигрәк сез байлар, мен әйтәм, шуңа күрә сезгә 50 сум акча түгел инде, санда 20-30 сум да акча түгел. 120 димейсез, мен әйтәм, 130 димейсез, 150 дип күтәрәләр дә куялар. Күрдегезме менә алар? Алар инде, мин аларга ничә тапкыр әйттем аларга. Базар янында, мен әйтәм, узып барам, анда арзанрак. Монда килдем, мәсәлән, кыярны бер күчкесен 180 сум дип утыра. Килеп бер марҗага әйткәнем. Ул әле арзан әле ди, алар ди 100-га сатып утыралар янды. Базар каршысында бер марҗа чыгасың анда. Читкәрәк барсаң, күчкесен 50 сумга дип сатып тора. Менә базар янында халык күбери, анда кыйбат булырга тиеш. Шуны карамастан арзанрак төшә. Менә тамамлап әйтәсе килә. Мин авылда үскәч, сыер артына нихәтле йөриләр, печән чабалар, горючкага акча кирәк, трактор ватыла, инде кышка бит печән әзерлиләр. Тагын инде эше күп.